Борай 2-нче гимназияһендә башкорт теле йылына арналган айлык бик мавыктыргыч һәм матур үтә. Уның сиктәрендә планга ярашлы асык дәресләр үтте. Башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Муллагалиева Ләйсән Ришат кызы «Туган телем иркә гөлем» темаһына 5-нче класстарга дәрес үткәрде. Онлайн дәресләр дә ситтә калманы. Хәмидуллина Альмира Тимербулат кызы 1-4 класстарга асык дәрес үткәрде. Дәресе бик бай, икмәткеле булды. Әхмәтзәкирова Илсөяр Фирдәүс кызы 3-нче класстарга халкыбызның бөек мәгърифәтчесе Мифтахетдин Акмулланың тормыш юлы һәм иҗатына арналган «Кара төндең якты йондызы» темаһына асык дәрес күрһәтте. Бына ошындай дәресләр туган телгә һөю, ил һөярлек тойгылары тәрбияләүдә зур роль уйнай. Башкорт телен заманча итәргә ярдәм итә.